yolun parlap atlaganda Türlü halder buла turmuşta Buла көзге карап аңлашудар Үтә кайсак вакыт ызгышта Куйсы иркем, куйсы асуланыма Керпек ыстарыңды сылатыма Йөрәк кәмәһендә мөхәббәттең Нәфрәт хисен берү уятыма Худай бирген олы мөхәббәтте Изге йәндәр генә аклайдар Кадерлеген юкка кадерһеҙләп Газаптарына атмайдар Куйсы иркәм, куйсы асыланыма Бердә юкка гына илатыма Кәмәһендә мөхәббәттең Нәфрәт хисен юкка уятыма Бергә атлаганда Төрле хәлдәр була язмышта Күрсе иркәм күҙҙәр